Чираттагы котлау сәламен Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Шакурова Алсу Булат кызы каршылый. Онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны дуслары Гөлфия һәм Наил котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әле күптән түгел генә тормышыбызда без Алсудай дустыбызны очратуыбызга бик шат булдык. Чөнки ул уникаль шәхес. Гомердә дә төшенкелеккә бирешми. Хәтта нык кыен хәле булса да ул зарланмый. Яраткан, кадерле дустыбыз, ихлас күңелдән сине бу матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Раббим, исәнлектә, саулыкта, бала оныкларыңның бәхетен күреп, бар казанышларына куанып яшә. Без синең белән дуслар булып яшәвебезгә бик шат. Киләчәктә дә әлеге мөнәсәбәтләребез бозылмасын, арабызда аңлашылмаулыклар килеп чыкмасын инде. 60 яшь тулды дустыма. Котлап китергә булдык. Бүген табыннар артына туганнар, дуслар тулдык. Төрле була дус дигәннәр. Чыннары, подделкасы. Безнең Алсуыбыз әле иң әйбәт, акыллысы. Чын дус буларак үзе ул кайгыда килеп җитә. Шатлыклары булса әгәр, аны шундук үз итә. Дускайыбыз, теләгебез гомерең тыныч үтсен. Киләчәктә тигез, матур картлыгың килеп җитсен. Иң күркәм теләкләргә дә лаек син матурыбыз. Бәхетле бул, котлы булсын юбилеең алтыныбыз. Хөрмәтле Алсу Булатовна, күптән түгел генә барлыкка килгән матур дуслык мөнәсәбәтләрегез озын гомерле булсын. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Кайдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк.